20 июль көнне барча мөселман дөньясы ислам динендәге иң зур бәйрәмнәрнең берсе булган Корбан гаетен билгеләп үтте. Илеш мөселманнары да күтәренке күңел белән Үрги Әркәйнең Тәүбә мәчетенә агылды. Бу көнне күңелендә иман нуры булган һәр кеше иртәдән гыйбадәтханәләргә җыелды. Дини чара Коръән аятлары уку белән башланды. Аллаһу акбар. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Вәгазьләр, хәтбәләр, Аллаһы Тәгаләне мактап тәсбих әйтүләр гаетнең күрке булып тора. Бу бәйрәмнең нигезендә игелек, шәфкатьлелек кебек гомум кешелек сыйфатлары ята. Нинди улы бәйрәм, субханалла, безнең мөселманның бәйрәме. Шундай матур бәйрәм, әлегенә менә намаз укып чыктык. Субханалла, үзебезнең улы мәчетләребез бар. Кемнәр төзүдә катнашкан, шуңа шул кешеләргә рәхмәт әйтәс килә. Бик күп халык күп булды, барсы да үзенең чын күңеленнән килгән, Аллаһны, Худайны онытмайча киләләр барсы да кешеләр. Субханалла, менә мәчетләр булу нык әйбәт халыкка. Анда гел әйбәтлекне сөйләйләр, менә Шумган намазда халыклар күп бирсен. Субханалла, субханалла. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Исән таза булайык, шул бәйрәмнәрне онытмайык, бәйрәмнәрне үткәрәйек матур итеп. Барысына да рәхмәт әйтәс килә. Рәхмәт барыгызга. Олы елан үтәгән мөселманнарның күбесен бәйрәмнең янә бер саваплы эше Корбан чалдыру көтә иде. Бу Корбан гаете бәйрәменең асылы да изге гамәлләр кылып күп кешене саваплы, рәхмәтле итүдә бит. Аллаһ субханаһу ва тааля Кәүсәр сүрәсендә әйтә: Фәсалли ли раббика ванхар. Раббың ризалыгына намаз укы, Корбан чал. Biz Корбан чалганда шуны аңларга тиеш мөхтәрәм җәмәгать. Инде бу хакта Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә әйтә: Корбанга чалынган хайванларның ни ите, ни каны Аллаһка түгел, аңа фәкать sizning taqvolligingizga erishadi. Xosh surasining 37-oyatida. Yil sayin Qurbon chalu. Alloh bergan ne'matlarga shukr etib, taqvo bo'lib onun rahmatini yoqlayu uchun bir mümkünlük. Корбан гаете mübarәк булсын. Нык сәламәтлек, яңа рухи көчләр, бәхет һәм иминлек телибез һәр барчагызга да.